Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Бір шулы статистика. Ағымдағы елның 10 айында районда 96 юл транспорт халакаты тіркелген. Учите малышей, старших детей переходить дорогу по пешеходному переходу на зеленый свет. Келесі елға әзірлік. Әлмәттә безнең ишек алды программасы кысаларында халық белән очрашулар башланды. 50%-тан артык халык риза дип тавыш биргән очракта әлеге ишек алларында ремонт эшләре башланачак. Кыргалдарлар йокламый. Ознакай районында яшәүчеләр телефон һәм интернет афера корбаннары булган. Шалтыратып, кешене ышандырып, шушындый кабинетларга диеп, киләргә кушалар бери расчетка. Икемеңдә 25 елның 10 айында район территориясендә 96 юл транспорт халакаты теркәлгән. Аларда 8 кеше халак булган, 119 кеше яраланган. Мондый саннар белән юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе утырышында бүлештеләр. Төп тема авариялелекне быелгы борчулы статистикасы һәм аларны кисәтү чараларын булдыру. Наша с вами задача понять сегодня, какие моменты мы с вами упускаем, совместно принять какие-то решения, для того, чтобы максимально минимизировать количество пострадавших. Еллык исәпләүдә халык булучылар саны кимүгә карамастан, комиссия көз көне аварияләрнең кискен артуын билгеләп үтте. Ноябрь аенда гына да 19 көн эчендә 10 юл транспорт халакаты теркәлгән. Аларда 6 кеше халак булган һәм 7 кеше тән җәрәхәте алган. Азагы үлемгә китерүче кытышкыч халат 17 ноябрьдә Шевченко урамындагы җәяүлеләр кичүендәгесе. Махсуслаштырылган чүп ташу машинасы йөртүчесе светофорның тыю сигналына карамастан туктамый һәм җәяүлене бәрдерә. Зыян күрүче Әлмәт музыка клиятының 16 яшьлек студенты. Кызга 4 операция ясыйлар, ләкин кызганычка җәяүле реанимациядә вафат була. Инцидентны тикшерү барышында светофор объектын өстәмә көйләү кирәклеге ачыклана. Я считаю необходимым светофор этот посмотреть еще раз, отрегулировать данный светофор. Как только здесь у нас загорается красный для водителей, одновременно сразу же для пешеходов зеленый. Все одновременно происходит. Агымдагы елда балалар катнашында 16 юл транспорт халакаты теркәлгән. Мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская ата-аналарга балаларны юл йөрү кагыйдәләренә активрак өйрәтергә, яктылыкны кире кайтара торган элементларны һәм балаларны тотып торучы җайланмаларны кулланырга киңәш итә. Уважаемые родители, убедительно прошу, пристегивайте ваших детей, обязательно перевозите детей в удерживающих устройствах специализированных. Это спасает жизни нашим детям. Ну и учите малышей, старших детей переходить дорогу по пешеходному переходу на зеленый свет, убедившись обязательно в том, что машины, которые движутся к пешеходному переходу, снизили скорость и остановились. Әлмәт паркларындагы урам батутлары кышкы консервациягә ябыла. Минуслы температураларда аларны куллану куркыныч. Инвентарь өзелергә мөмкин, баланың таеп егылу куркынычы бар. Әлмәт районы рәсми порталында хәбәр ителгәнчә, Сәламәтлек паркында консервация инде үткәрелгән. Тиздән шарлауыклы бу аларда Мәгариф бульварларындагы һәм башка иҗтимагый киңлекләрендәге батутларны кышка озатачаклар. Әлмәттә безнең ишек алды программасы кысаларында эш дәвам итә. 2026 елда төзекләндерү эшләре башкарылачак ишек алларының беренче списогы инде билгеле. Беренче этапта кураторлар халык белән очраша. Яңартылган ишек алдының беренче схемаларын тәкъдим итә. Программаның планнары һәм мөмкинлекләре турында сөйли. Шулай ук халыкның тәкъдимнәрен һәм теләкләрен исәпкә ала. Тик ишек алды тәгаен төзекләндерү списогына керсен өчен бер шарт бар. Бу хакта тулырак алдагы минутларда.
Сегодня у нас основная задача – это ознакомить вас с видами деятельности программы, которые мы можем производить. Это 6 видов. 2026 елда Әлмәт районында 24 ишек алды территориясын төзекләндерү планлаштырыла. Аларның 8-е Түбән Мактама бистәсендә урнашкан. Кураторлар программа буенча 6 төрле эш башкарылуы турында сөйләде. Алар юлларны һәм тротуарларны ремонтлау, яктырту, кече архитектура формалары, каты коммуналь калдыклар мәйданчыклары, комлы өслекле багалар мәйданчыклары һәм спорт җиһазлары урнаштыру, шулай ук территорияләрне яшелләндерү буенча эш алып баралар. Аларның иң чыгымлысы юл эшләре диялар. Лимитны исәпләгәндә, бүленгән акчаларның гомуми күләменең 80% шушы чыгымнарга китә. Куркынычсызлык программаның төп принципларының берсе. Шуңа күрә киләчәк төзекләндерүнең башлангыч схемаларын төзегәндә барлык мөһим параметрларны исәпкә алалар. Мисал өчен, балалар өчен уен зоналарын урнаштырганда якындагы объектларга кадәр араны аеруча җаваплы бәялиләр. У нас есть ограничения по расположению, размещению площадок, чтобы нам все соблюдение с нормами было, получается, не только получается от сетевых, но и от жилых окон тоже есть нормативное расстояние. От площадок ТКО тоже. Балалар өчен яңа мәйданчыклар урнаштыру Альбина Закированың да сөендерә. Ул Достоевский урамындагы 3нче йортта 30 ел яши. Барыннан да бигрәк программа ярдәмендә аларның подъездга кадәр транспорт йөрү өлеше барлыкка килер дип өметләнә. При загрузке мебели, также скорая помощь, когда приезжает, очень затруднено. То есть у нас вот здесь буквально маленькая площадочка перед подъездом, и мы по отмостку вдоль дома, который идет, мы по нему выходим вот до этого тротуара. То есть если бы вот даже вот по этому проекту чуть-чуть бы расширили бы, было бы намного как бы... Белгечләр мактамалларның барлык кызыксындырган сорауларына җавап бирде һәм теләкләрен теркәп барды. Хәзер әлеге йортларда яшәүчеләргә реестр тутырырга кирәк. Аны идарәче компанияләр аларга тапшырачак. 50%-тан артык халык риза дип тавыш биргән очракта әлеге ишек алларында ремонт эшләре башланачак. Халык әлеге программа буенча тәкъдимнәре һәм теләкләре белән 260016 номер буенча мөрәҗәгать итә ала. Алсу Нуриева, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Білгәнебезчә, соңгы вакытта җәмгыятебез халкы телефон, интернет аша мошенникларга зур суммада акча күчерә. Күпчелек очракта аны берничек тә кайтарып та булмый. Ознакай районында да кыргалдарлар һөҗүме көчәйгәннән-көчәя бара. Бу хакта тулырак мәгълүмат Эльмира Шарифуллина сюжетында. Мошенниклык гамәлләре турында даими искәртеп торуга карамастан, кызганычка каршы алар кармагына эләгүчеләр һаман очрап тора. Эчке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, дежур частька 1955 елда туган җирле хатын-кыз гариза биргән. Ул билгесез затны җинаять җаваплыгына җәлеп итүне сорый. Тикшерү тарафыннан ачыкланганча, гариза бирүченең абонент номерына билгесез номердан шалтырату кергән. Хатын-кыз үзен Смирнова Екатерина дип таныштырган. Ул купюраларның дөрестлегенә экспертиза үткәрү өчен акча алырга кирәк дип хәбәр иткән. Пенсионер хатын шәхси тупламаларда булган 6 миллион 700 мең сум акчасын салдырган һәм шул ук көнне бөтен сумманы билгесез хатынга тапшырган. Мошенникларга алдануын ул соңрак аңлаган. Тагын бер очрак. Азнакайда яшәүче 1986 елгы хатын-кыз мошенникларга 980 мең сум акча күчергән. Аны телефон аша акчаларын куркынычсыз счетларга күчерергә кирәклегенә ышандыралар. Нәтиҗәдә акчасыннан җилләр исә. Әлеге фактлар буенча тикшерү бара. Мондый очраклар шактый. Нәтиҗәсе бер кеше хәләл акчасыннан мәхрүм кала. Потерпевший осуществила перевод на неустановленные счета в сумме 980 тысяч. По данному факту возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Бүген технологиялар бер урында тормый. Кешеләрне ялгыш юлга этәрү өчен мошенниклар барлык мөмкинлекләрне куллана. Мошенниклар безнең шалтыраталар, кешеләргә безнең исемнәр белән, мәсәлән, ниндидер исем, менә ниндидер кабинетка килергә кушалар, перерасчет пенсияга килергә кушалар. Андый пенсионерларга без звонить итмибез. Әлдә инде безнең үзебезнең исемнәрне белеп бетермиләр. Бүтән исемнәр белән эндәшеп инде шулай итеп, шалтыратып, кешене ышандырып, менә шушындый кабинетларга диеп, килергә кушалар перерасчетка. Әйтәсем килә, пенсионерлар, әгәр дә пенсияга чыгалар икән, аларның былай гына перерасчет ясап булмый. Шунысы аяныч, кырыгалдарлар урлаган акчаларны кире кайтару бик авыр. Шуны һәркем аңласын иде.
Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Ознакай шәһәренең социаль фонд бүлекчәсе каршындагы өлкән буын оралашу үзәгендә сәламәт һәм актив яшәү рәвешенә багышланган мөһим чара узды. Бу вакыйга пенсионерларның тормыш сыйфатын яхшыртуга, физик культураны популярлаштыруга, Ознакай районының өлкән буыннары өчен уңайлы мөхит булдыруга юнәлдерелгән программаларны тормышка ашыруда тагын бер адым булды. Районның иң актив ветераннарын, иҗтимагый совет әгъзаларын бергә җыйнаган чараны безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Өлкән буын оралашу үзәгендә һәр атна сайын кызыклы очрашулар узып тора. Бүгенгесендә дә 20-гә якын өлкән буын вәкиле катнаша. Сәламәтлек бәйрәмен тәҗрибәле педагог, районның актив ветераны Татьяна Галактионова уздырды. Мы можем уже в нашем возрасте вставать, когда хотим, питаться правильно, так ведь, питаться правильно. Не изнурять себя вот ЗОЖ, физкультур, здоровым образом жизни. Это должно быть все в разумном виде. Катнашучылар күнегүләрне җиңел һәм шат күңел белән башкарды. 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Ветераннар арасында 80 яшен тутырган Роза Идиятова да бар. Хәрәкәттә бәрәкәт, күбрәк җәяү йөрүне киңәш итәм ди ул. Мен сугышчы баласы, февральның 23-ндә миңа 80 яшь тулды. Гимнастика белән иртән әзгенә эшләп алам да, аннан соң апама 2 километр тәпи төшәм, 2 километр тәпи кайтам. Потом еще әзрәк йөрим дә, мин көнгә 5 километр җәяү йөрим. Хәрәкәттә бәрәкәт, йөрегез. Татарстан Республикасы буенча Россия пенсионерлар берлегенең җирле рәисе Зөфәр Әхмәтов шулай ук гимнастика ясау сәламәтлекне ныгыта дип раслый. Мен үзем һәр көн иртән торгачтан физарат ясыйм, минем упражнениялар күбрәк мара караганда. Шуңа күрә инде менә элегрәк бик баш авыртып яфалана торганым. 96 елдан бирле упражнение ясый башладым мин. Шуннан бирле мин баш авыртуның нәрсә икәнен белмим. Хәрәкәтнең кайсы да файдалы, йөрсәң дә, хәрәкәтләнсәң дә, исәң дә, шуңа күрә инде мин тәкъдим итәрим. Исән кешегә, аягы кулы кыймылтаган кешегә хәрәкәтләнергә дип. Ознакай районында клиентлар хезмәте базасында өлкән буын аралашу үзәге 2022 елдан ачылган. Биредә һәркем үзен кирәкле, актив һәм заманча итеп тоя дип искәртә клиентлар хезмәте җитәкчесе Миләүшә Шәйдуллина. Бик яратып йөриләр, бик күп рәхмәтләр әйтәләр. Доныбыз Татарстанда гына түгел, бүтән регионнарда да ишетелә. Бик матур иттереп йөриләр, яраталар. Күп кеше йөри. Әлеге чарада катнашучылар спорт өчен яшь комачаулык түгеллеген тагын бер кат исбатладылар. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмә районының Татар Димскәйе авылында әбиемдә кунакта дип исемләнгән әдәби фольклор чара булып узды. Анда авыл халкы, балалар бергә җыелып, татар халкының элеккеге заманда ничек яшәвен, изге бәйрәмнәрен, гореф-гадәтләрен хәтердә яңартты. Зур айтылган авыл музее бүлмәсе беренче кунакларын каршы ала. Биредә экспонатлар истәлгән, СССР заманы почмагы булдырылган. Шуның айдан мәдәният хезмәткәрләре авыл халкы өчен әбиемдә кунакта дип исемләнгән чара оештырган. Biz аны бик зурдан башлап ясарга булдык, чөнки авылыбызның тарихы да бик зурдан, ул инде безнең Ефәк юлында урнашкан. Музейны да шул исәптән инде зурайттык, матурайттык. Чарабызга бөтен авыл халкын чакырдык. Анда безнең элекке гореф-гадәтләребез, элек әби-бабаларыбызның уеннары, җырларын искә алып китәбез һәм яшьләребезгә без аны өйрәтеп калдырырга тиеш, алар шуны белеп үсәргә тиеш. Кунакка килүчеләрне иң элек музей экспонатлары белән таныштырдылар. Аларның хуҗалары нинди йорттан алулары турында сөйләделәр. Әби ролендә Зилера Камалиева сандык серләрен ачты. Мин бүгенге чарада әби ролендә булачакмын. Без элеккеге сандыктагы бөтен хәзинәләрне яшьләргә, балаларга, өлкәннәргә дә күрсәтәчәкмен һәм
ғөрөп-гадәтләребезне, йолаларыбызны онытмаска иде дигән теләктә каламын. Чөнки без хәзер менә бөтен безнең элеккеге ғөрөп-гадәтләребез, йолаларыбыз югалып калмасын өчен һәр вакытта да балаларга даими рәвештә өлкәннәргә дә шулай әйтеп күрсәтеп, сөйләп торырга кирәк. Менә шул төп эшебез безнең шушы. Чарада татар халкының җырлы биюле уеннарына, авыз иҗатына да игътибар бирелде. Егет-кызлар бийде, опалар җырлады. Күпләр клуб музеенда беренче тапкыр. Аларның эмоцияләре эшләренә сыймый. Шул кадәр күңелле, матур чара булды. Бик ошады. Рәхмәт оештыручыларга. Балалар, яшьләр үзләре кыймак пешереп тә карый алды. Кыймак борынгы мичтә пешерелгән рецепт буенча әзерләнгән. Кыймакның пешерү серләре инде аның бик серле түгел. Süt кирәк аңарга, күкәй кирәк, май кирәк, чүпрә кирәк инде. Шуларны җылы сөткә салып, песок салырга, песок белән тузын оныттым главный. Аларсыз тәмле булмый. Шуларны салып былгатасың да инде, аннан күпертәсең. Күпергәннән соң пешерер алдыннан или җылы суга, или нигә сөткә чәйне суды салып Болгатасың да ип сразу пешерәсең. Бәйрәм азагында авыл халкы кыймак белән сыйланып, шәйләр ичте, кич утырды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.